Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 23 май, сишәмбе. Туры эфирдә сезне мин Эльза Әхмәтҗанова сәламлыйм. Алдагы минутта бүгенге көнгә кирип калган кайбер вакыйгалар турында кыскача булыр. 23 майда бөтен дөнья көрәш көне билгеләп үтелә. Ул 2013 елда көрәшчеләрнең тәкъдиме белән гамәлгә куелган. Көрәш иң борынгы спорт төрләренең берсе. Көннең төп максаты ирекле грек-рим һәм спорт көрәшенең башка төрләрен популярлаштыру. 23 майда күп кенә илләрдә бөтен дөнья ташбакалар көне билгеләп үтелә. Ташбака зирәклекне, байлыкны һәм узак яшәүне символлаштыручы хайван. Галимнәр фикеренчә, ташбакалар җирдә кешеләргә кадәр бик күп вакыт алдан барлыкка килгән. Мәсәлән, диңгез ташбакалары дөнья океаннарында 100 миллион елдан артык яши. Әмма бүген динозавр чорының бу төре шаһитләренең исән калуы куркыныч астында. Бүген Кашкары агачы чәчәге көне. Сары ал коңгыр чәчәкләрдән дөньяга нечкә ис бөркелә. Кашкары чәчәкләрен кечкенә генә табигать мөгъҗизасы дип әйтсәң дә була. Бакчаларда, ял итү мәйданчыкларында, паркларда, аллеяларда бу көннәрдә фонарьлар, шәмнәр яна. Шундый кешеләр була, алар белән аралашканда йөздән елмаю, аларны искә алганда күңелдән якты хатирәләр китми. Танылган телевидение журналисты Фаил Мөхәммәтов нәкъ шундый иде. Әгәр дә исән булса, быелгы язда ул 65 яшен тутырган булыр иде. Телеэкраннарда яшьләр күбәйде. Һәм инде 1-2 тапкыр тапшыру әзерләүгә алар үзләрен йолдыз хәлендә сизә башлый. Эшкә килгән 2-3 айда ук үзләрен йолдыз итеп санап йөрмәсеннәр иде. Менә бары шул вакытта гына аларны тамашачылар да, башка кешеләр дә, тирә-юньдәгеләр дә хөрмәт итәрләр иде. Республикабызның танылган журналисты Фаил Талип улы Мөхәммәтовның арабыздан китүенә 16 ел вакыт үткән булса да, исеме берничә буын телевидение хезмәткәрләренең күңел түрендә. Татарстан журналистлары берлегенә аны искә алу чарасына җыелган хезмәттәшләре, фикердәшләре, дуслары, туганнары өчен ул әле һаман да үрнәк булып кала. Мин үземне белә башлаганнан бирле ул минем өчен үрнәк булды. Ул бик каты тырышып укый мәктәптә. Ул укыганда менә мин шигырьләрне ятлап кала идем. Аннан соң инде эшлибез. Менә ул эштә дә һәр җирдә алдынгы үрнәк булып торды. Аннан соң без инде совет чоры балалары, ул газета чыгара башлады бер вакытны. Мәктәптә бу әле чыгара. Мәктәптә алар яшь хәбәрчеләр түгәргәне җыйналар да, шунда газета чыгаралар. Анда инде төрле рәсемнәр ясап, шигырьләр белән мәктәп хәлләре турында. Хәзер бер көнне кайтты да, ул мин 4нче классларда укыган, инде 5нче классларда, ул 9-ында безнең 5 яшь арасы. Мин диде, әйдә идәдә синагаз чыгарабыз ди. Менә шулай иттербез, идәгә хәлләрне анда язып инде, әти менә шулай әйткән иде, ул эшләр үтәлдеме, әнинеке ничек дип менә шулай мавып китте инде шушы белән. Газеталарга бергә яза иде, әйтәм бит менә. Аннан соң менә ул студент вакытта да мин җәй көндәрендә сессия вакытында монда Казанга киләм дә, аның менә бөтен дуслары белән, курсташлары, язучылар белән очраштыра иде ул мине. Фаил Мөхәммәтов телевидениедә ширин гасырга якын хезмәт куйган. Төпле фикер иясе, заманында бер чугыда популярлык яулаган, дистә еллар Татарстан телевидениесенең иң яратып караган тапшыру иртәнге чулпан информацион-музыкаль программасын оештыручыларның берсе була. Алай гына да түгел, тапшыруның алыштыргысыз алып баручысына әйләнә. 90-нчы еллардагы нәтиҗәле дустана хезмәттәшлекне республикабызның танылган журналистлары җылы хисләр белән искә ала. Әлбәттә, без Фаил Талипович белән бик дуслар идек. Ул мине бик хөрмәт итә иде. Мин дә аны бик хөрмәт итәм идем. Безнең әлбәттә кешегә әйтми торган серләребез дә бар иде бер-беребез белән. Менә минем әтием бик авыр вакытында больницага иң беренче Фаил Талипович килеп җитте. Иң беренче ул минем туган көнемдә иң беренче котлаучы ул иде. Чәчәкләрен тотып, иртә яктан ул килеп җитәр иде. Менә мин бик бәхетле гомеремдә менә шундый шәхес белән эшләүмә, әле аның эшчәнлеген әле өйрәнеп бетелмәгән. Фаил Мөхәммәтов кебек шәхесләр турында гадәттә үз урынында дип әйтәләр. Чирмешән якларында туып үскән журналист якташлары өчен җан атып яши. Чирмешәнлеләр дә якташлары белән чиксез горурлана. Ул бик нык яратадыр безнең туган якны.
Бер качан да кешегә битараф булмый торган шундый киң күңелле кеше иде. Мин Ютазыда мәдәният бүлегендә эшләгәндә ансамбль җитәк лидеры инде, минем Моңсар дигән ансамбль. Менә шуны күреп алып килеп әйбит. Ничек булса да менә 500 километр җирдән безне телевидениегә алып килеп, җырларыбызны яздырып, ансамбльне зур иттереп күтәреп чыккан кеше ул. Менә аның менә шул хәтле киң кырлылыгы, битараф булмаулыгы һәрбер әйбергә. Ул менә безнең Ширмшән кызы дип, менә шулай иттереп чакырып, алып килеп, телевидениедә күрсәтеп, фондка кертеп калдырды инде шушы безнең Моңсар ансамблен. Аны әйтеп бетергесез. Татарстан телевидениесендә тәүге адымнар ясаучы яшь журналистларга да канат куючы ул була. Хезмәттәшләренә зур ихтирам белән карау белән дә аерылып тора. Һөнәри сыйфатлары белән бергә кешелеклелеге янәшә йөри аның. Кешегә бик тиз уртак тел таба ала иде. Шул вакытта ук аны мәктәпне бетергән бала, без дуслашып киттек, бергә аралаштык. Мин аның акылына, тыйнаклыгына, тәрбияле булуына шул кадәр шакката идем инде. Ул бер вакытта да сугынып сөйләшмәде. Менә шул студент елларын алып, күпме мин аны белдем. Ул бер вакытта да сугынып сөйләшмәде. Гел сабырлыгында инде түземлек, самими күңеле бар иде, аның балаларча күңеле, ул ышана иде кешегә. Һәм үзе дә бер вакытта да алдамагандыр дип уйлыйм мин, шуга турылыклы була белде ул. Дуслыкның кадерен белгән кеше. Танылган журналист, югары дәрәҗәдәге профессионал, чын шәхес Фаил Талип улы Мөхәммәтовның исеме Татарстан телевидениесе, республикабыз журналистика тарихына алтын хәрефләр белән язылып куелган. Мин үзем бәхәл дип сарыйм. Шушы кеше белән эшләргә туры килгәнгә күрә. Менә үзгәртеп кору чорлары башланды, булгана башланды. Кайсы бер кеше теге традицияне түгел, исем фамилиясын да онытып кая барып бәрелгән дә белмичә ахыра кычкыра да башладылар. Безнең журналистлар арасында андыйлар булганлар, кызганычка каршы. Менә ул шушындыйлар вакытында иң ышанычлы, төпле, бүгенге көннән нәрсә әйтергә кирәген белеп эшли иде. Ярты сүздән аңлашып ала иде дигәндә без аның белән. Тапшырубызны халык язучысы Рабит Батулла дәвам итә. Бүген ул Сөембикә Ханбикә шәхесе турында сөйләр. Исәнмесез? Ассаламу алейкум. Инде кайтыйк яна Сафа Гәрәйгә. Сафа Гәрәй 3-нче мәртәбә утыруында яңа Кремль төзи дидек. Һәм аның мәйданын біз шактый зур булганын күрдек. Ике яктан имән буралар белән, таш булмый ул, арасына балчык, ком, таш тутырып, бик хәтәр ныгытылган Кремль була. Бу тышкы Кремль. Бүгенгесе безнең, бүгенге без белә торган Кремль ул эчке Кремль, ягъни ханнар утыра торган бүлек. Тышкы Кремльдә хан мирзалар, бәкләр бистәсе. Һәм бүгенге дәүләт музее утырган җирдә бәкләр зияраты. Һәм шуңа кыйгач кына элекке Загыста бүгенге көндә Соки вода дип язылган җирдә Сөембикә Ханбикәнең йорты була. Менә шул турдан үтеп киткәндә һәр вакыт искә төшерегез. Ул элек Харитонов йорты дип аталган, теге типография ише йорты булып саналган патша вакытында революциягә кадәр. Һәм бу Сөембикәнең Сафа Гәрәй хатыны булып торгандагы йорт урыны. Әлбәттә, ул инде алай кичкенә генә булмаган, кварталы белән алып торган булырга тиеш, һәм бакчасы белән чыккан ул күлләргә. Анда Урта күл, Мунча күле, Ширек күл дип аталган күлләргә. Менә шулай итеп Сөембикә Ханбикәгә без килеп җиттек. Сөембикә ул айрым бер тема. Сөембикә ул татар халкының йөрәгенең әрнеше һәм шул ук вакытта күңеленең горурлыгы да. Гасырлар үтә. Кайбер ханнарны да онытабыз. Хәтта куәтле ханнарның да исемнәрен тарихтан жуып ташлаган вакытлар булды. Ләкин Сөембикә образы, Сөембикәнең кыяфәте халык күңеленнән бер кашанда җуелмады. Нинди генә зулымнар булганда да Сөембикәнең исеме
аның рухы зұлым дулқыннары белән генә жуып бетерерлек түгел иде. Рөхсәт ителмәгән чакта да. Ханнар турында, менә бүгенге кебек иркенләп ханнарның шәҗәрәсе турында китаплар чыгарып, без аларның ничек булганлыгын тикшерә алмый идек, безгә андый рөхсәт юк иде. Ләкин ханнарын хәтерләмәсә дә, бигрәк тә совет чорында Сөембикәсен хәтерләде татар халкы. Ул аны күңелендә, иҗатында, бәйтен җырлап, шигырьләр чыгарып, риваятләр сөйләп, булганында, булмаганында яхшы яктан әлбәттә. Менә шулай итеп Сөембикәне саклады татар халкы. Берничә Сөембикә бәйете бар. Һәм шунда аның фаҗигале язмышы да күренә. Менә шул бәйетләр, буыннан буынга килгән бәйетләр арасында бер бәетне без күптән түгел генә таптык. Ул бәйет ничендер Казан татарлар арасында да, Нугай татарлар арасында да сакланмаган. Ул Сөембикә бәйете дип атала торган җыр. 1989 елны без Җәмил әфәнде Зәйнуллин белән Финляндиягә барган идек. Моннан 100 еллар әүвәл күчеп киткән Сиргач мишәрләре Сөембикә бәйтен саклап калганнар. Бөтенләй безгә таныш булмаган һәм ул җырны безгә мәҗлесләрдә җырлап күрсәттеләр. Бөтенесе Сөембикә турында җырлый. Сөембикә ак яулыгын тоткан ныгытып кулына, хуш казаным, каласың дип, үкереп җылый буена. Аның мотивы да әллә инде кызыграк, үзгәрәк. Сөембикә ак яулыгын тоткан учлап кулына, хуш казаным, каласың дип, үкереп җылый буена. Хуш казаным, каласың дип, үкереп җылый буена. Без Җәмил әфәнде белән хайран калдык. Аның көйе Палутон белән шәрехләнгән, ишеттегез. Аны Җәмил дә бик яхшы җырлый, Гөлзада ханым да бик яхшы җырлый. Анда ярым тон барлыкка килә. Ниндидер безнең Казан якларына бик үк хас булмаган бер аваз катнаша. Һәм монда уйларга мөмкинлек калдыра. Сөембикә бит Нугай кызы. Нугай далаларыннан, сарайчыкта тәрбияләнгән, Амазонка кебек ат шапкан яшь вакытта, һәм ул әлбәттә Нугай мотивларын бирегә алып килгәндер. Һәм шуңа күрә үзгә бер яңгыраштадыр Сөембикәнең бу җыры, бу бәйете. Ләкин беләсезме, бәйет дип атарлык түгел минемчә. Никадәр генә моңга тартсак та без бу җырны, ул минемчә маршка тарта. Инде хәзер кайтыйк Казанның Сөембикә җырына. Сөембикә тол кала. Бу иреннән дә тол кала. Җангали хан турында да әле без ныклап сөйләшмәдек алдагы тапшыруларда. Булдыксыз бер Җангалигә кияүгә бирәләр. Беренчесендә Сөембикә ханбикәне. Казанда Җангалидан уңмый, Сөембикә дә уңмый. Чөнки буынсыз хан була. Аны үтерәләр. Гадәттәгечә Казан ханнарының барсының да язмышы Җангалине бирдә үзебезнең бәкләребез үтерә. Ягъни безгә мондый хан кирәк түгел дигән мәгънәдә. Һәм Сөембикә аннан тол калып Сафагәрәйгә кияүгә чыга. Узак еллар инде кем әйтмешли тол яшәгәннән соң Сафагәрәйгә чыга. Һәм Сафагәрәйгә кияүгә чыкканнан соң да узак еллар Сөембикәнең баласы булмый. Ходай Тәгалә Сафагәрәй белән Сөембикәгә ир оглан бирә, Үтәмешгәрәйне. Гаҗәп дәрәҗәдә зур бәйрәм була.
Гаҗәп дәрәҗәдәге зур тантана була илдә. Чөнки Сафа Гәрәйнең сөекле, гүзәл хатыны Сөембикә ир углан тапты, варис тәхетнең варысын тапты. Сафа Гәрәй хан нишләптер, ике бөек углы булган килеш, әле сабый гына нараси баланы хан итә. Чөнки аның васияте шулай булырга тиеш. Сөембикә янында бит әле Бүләк Гәрәй дә бар. Аннан соң тагын бер углы бар. Алар инде хан булырлык, 18-20 яшьләрдән ашкан кешеләр. Һәм Сафа Гәрәйнең башка хатыннан туган балалары алар Казанны яклап сугышалар. Шулай итеп Үтәмеш Гәрәй тәхеткә менә. Тәхеткә күтәрелә. Әлбәттә, ул инде идара итә алмый, аның исеменнән Сөембикә идара итәргә тиеш була. Әйтик, Иван 4-нче тугач та аның әнисе Елена Глинская идара итә башлый сабый исеменнән. Нәкъ шундый ук хәл монда да булып ала. Менә шушы вакытта инде Мәскәү бик куәтләнә, көчәя. Сугыш артыннан сугыш, инде ул мондагы хаталарын кабатламас өчен яңадан кораллана һәм бөтенләй дип әйтерлек Мәскәү гаскәре үзенең кораллануыннан укларны, җәяләрне ташлый, мылтыкка, тупка, утлы коралга, кылычка күчә. Хәрби көчләр ягыннан әлбәттә Казан зәгыйфрәк була. Монда ни бары 3-4 туп була. Аның да дарыларына су сипкәннәр, аның да ядрәләре юк, аны да төзәтергәй тупчылар монда аз була. Монда күбесенчә ук белән җәя. Һәм аткатланып сөңге, кылыч айкаудан башка чара калмый. Казан җиңелә, Мәскәү гаскәрләре бәреп керә. Һәм менә Сөембикә ханбикәбез чарасыз кала Үтәмеш Гәрәй белән. Шулай итеп, Казан ханлыгы яшәүдән туктый. Хәзергә хушыгыз. Сөембикә моңа әсәреннән өзек белән тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Иске һәйкәл булып балкып тора, Казан